Пекинда 24-нче кышкы Олимпиада бара. Без зур спорт чарасы рухы белән яшибез. 1972 елда Саппарда узган 11-нче кышкы Олимпиадада якташ чаңгычы Федор Семашев чемпион калып, илне түгел Татарстанны танытты. Әлеге шатлыклы мизгелләргә 50 ел. Якташның беренче стартлары авыл мәктәпләре арасындагы чаңгы ярышларыннан башлана, соңрак район чемпионы була, төбәк узышларында приз орыннар ала. Иркутскида төзелештә эшләгәндә чаңгы юлларын иңләй, өлкә күләм чаңгы ярышларында икенче урын ала. Армиядә дә спортта сынатмый, Чехословакиядә узган халыкара ярышларда призер була, соңыннан Олимпия чемпионы булып таныла. Зур спорттан киткәч Мәскәүдә Динамос командасында өлкән тренер була. 1992 елны Зегә кайта, спортка юл ярышы якташларга булышлык итә, район чаңгы спорты үсешенә зур кертә. Симашевны зәйләр зурлый, туган авылы Югары Багражда чемпион яшәгән йортта мемориаль такта тора. Мәктәптә аның ядкәрләре сакланучы музей бар. Анда аның шәхси әйберләре, фотосурәтләре, хатлары, спорт белән бәйле инвентарлар, бүләкләр, чаңгылары урын алган. Мәктәп биләмәсендә Симашевның бирдә укуы турында мәгълүмат белән стеллы бар. Ялтызәй чаңгы стадионында ел сайын иң кече чаңгычылар арасында Симашев призына ярышлар үткәрелә. Зәйдән Олимпия чемпионнары чыгачагына өмет бар димәк. Резима Кашапова, Денис Ипатов, Зәй хәбәрләре.